Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге шикле әлмәтле шан кага. Аның өчен йорттан чыгу газап шигү. Ванту сделали, но очень неудобно. Меня поднять невозможно, спустить, ладно, еще куда ни шло, можно выйти, спустить. Калабыз халкы үзенчәлекле актерлар труппасы белән танышты. Я просто смотрю на них как на человека, как на актера. И актеры крутые. Петров кубогы өчен көрәш Әлмәткә күчә. Төмәндә Рубин һәм Нефтяник хоккей командалары очрашулары ничек узды? Делаем правильный вывод, готовимся к игре. Үз фатирымда Тузакта мин Ди Әминов урамы 11А йортында яшәүче Наталья Блохина. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге шикле әлеге ханым үзе яши торган күп фатирлы йорттан чыгу газапларын сөйләде. Мәсьәләнең шишу юлын Алсу Әхмәтҗанова эзләде. Держусь, меня поднимают. Задом я тоже держусь, меня спускают. Үз башыма төшкәч кенә инвалидлар коляскасында йөрүнең ничек авыр икәнен аңладым, ди елга якын газапланып йөрүче Наталья Блохина. Наталья ханым май аенда операциядән соң бер аягын югалта. Коляскада яки култык таякларын кулланып йөрергә кала аңа. Ханымның балалары да, якыннары да юк. Ул социаль эшчеләр һәм ерак туганнары кулында. Я инвалид первой группы, усложненной первой группы. Я ездил, мне нужно посещать диализ. Я зависим от этого. Это лечение. Мин беренче группа инвалиды. Миңа атнасына 3 тапкыр диализ дип аталган процедураны үтәргә кирәк. Инде 7 ел бу процедурага йөрим. Мин аңа мохтаҗ кеше. Бүген подъезддан чыга алмыйм. Авырлыгым мөмкинлек бирми. Апандус 45 градус биеклектә ясалган. Биек булгач колясканы тутатып өлгерә алмыйм. Пантус сделали, но очень неудобно. Меня поднять невозможно, спустить, ладно, еще куда ни шло, можно выйти, спустить. Но он, знаете, вот он 45 градусов где-то вот так. Видели там ступеньки, вдоль ступенек. Фатирның бусагасыннан чыгарга өлгермисең, коляска белән йөрүнең җәзасы сизелә башлый. Алгы тәгәрмәчләрен күтәрмичә фатирдан башка чыгу юлы юк. Аманы Наталья ханым мөстәкыйль рәвештә әлбәттә эшли алмый. Бердән бер сөенече фатирда лифт булуы. Ләкин төшү белән кыенлыклар артта калмый. Урамга чыгу юлында җайсыз ясалган пандустан төшәргә мөмкин түгел. Получается, вы это спустить сами не можете? Нет, она невозможна. Когда бывает, что вот мне плохо, мы сидим и ждем с родственницей, какой мужчина пойдет. Мужчина, какой, слава богу, не отказывает. Попросит, всегда меня поднимет. Ну, очень тяжело. Это Снизу только можно спустить. Снизу опустить надо ее. Самостоятельно я одна не могу. Култык таягы белән төшеп Наталья ханым янәдән коляскасына утыра. Ниһаять урамга чыктым дигәндә тагын бер киртә. Пандус каршына күршеләр һәрвакыт машиналарын китереп куя икән. Сейчас уехали машины на работу, а с утром я полшто выезжали, все занято. Менә хәзер барысы да эштә, машиналар әз. Ә иртә белән монда машиналар тезелгән була. Бу ярым шарларны күршеләр үзләре күчереп йөртә икән. Ә бит аны тияргә аларның хаклары юк. Ставят машины. Наталья Блохина әйтүенчә, ярдәм сорап ул инде күп хезмәтләргә мөрәҗәгать иткән. Инвалид знагын куюны сораган, ләкин ханымның үтенечен кире какканнар. Знак кую өчен шәхси транспорт булырга тиеш икән. Бу низакны чишү өчен без Алсу идарәче оешмасына чыктык. Анда бу мәсьәләнең чишелешен булай күрәләр. Йорт алдына куелган махсус бетон ярымшарларны асфальтка беркетеп куярга уйлаганнар. Ул очракта халык аларны күчерә алмаячак, ә пандус алды һәрвакыт ачык булачак. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт уйлап табучылары сәламәтлек ягыннан мөмкинлекләре шикле булган гражданнарга мөстәкыйль рәвештә хәрәкәт итәргә ярдәм итә торган креслоның яңа моделен җитештергәннәр. Алар гирокресло катлаулы һәм авыш юлларда хәрәкәт итәргә мөмкинлек бирәчәк, дип ышандыра. Физик мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен хәрәкәт иреге проблемасы һаман да кискен булып тора. Юлларда тигез түгел, пандуслар булган очракта да уңай дәрәҗәдә эшләнелмәгән. Гирокресло аларның көндәлек тормышын җиңеләйтә ала. Ни дәрәҗәдә икәнен алдынгы инженерлык мәктәбе белгечләре белә.
Бүтін дүния сәлемәтлекне саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, Россиядә 11 миллион 700 меңнән артык кеше инвалидлык дәрәҗәсендә. Инвалидларның 1 миллион 400 меңе беренче төркемгә ия һәм барлык халыкка шул исәптән мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә уңайлы шәһәр мөхите булдыру эшенә зур игътибар бирелә. Татнефть компаниясенең дә бу хезмәткә ярдәме зурдан. Аның тарафыннан мәгълүмати технологиялар, механика һәм оптика университеты белән берлектә оештырылган стартап студия базасында инженерлар аз хәрәкәтләнүче гражданнар һәм сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен гирокресло уйлап тапканнар. Беренче карашка гадәти электр приводы булган креслога гироскоп урнаштырылган. Гироскоп исә кеше тәнен бер урында килеш тоту өчен җаваплы. Башкача әйткәндә, борылышлар һәм биеклекләр үткәндә әлеге җайланма аумый. Парадигме вот той истории, где пытаются все время Уңайлы мөхит булдырырга тырышкан мисаллар һичшиксез дөрес юнәлеш, күп эш күренә. Ләкин безнең идея моңа икенче яктан карау иде. Мондый кешеләрнең проблемасын хәл итә торган һәм тормышны уңайлырак якка бара торган ниндидер продукт, проект булдырырга тырышу. Проект, который бы решал проблему таких людей и сделал бы жизнь более комфортной, более доступной. Утыргычның аркасы һәм аяк өчен басу җайланмасының биеклеге култык астындагы пульт белән көйләнә. Креслода сәгатенә 10 километрга кадәр тизлек белән йөрү мөмкинлеге бар. Бу модель 100 килограммга кадәр авырлыктагы кешеләрне күтәрә ала. Кресло белән руль яки пульт белән идарә итеп була. Самой главной характеристикой, в чем вообще цель, это проходимость по... Иң төп характеристикасы теләсә нинди җир буенча үтүчәнлек, ягъни кресло өчен ниндидер җитди киртә юк, туфрак, саз, таш, ул хәтта бордюрлар аша да үтә ала. Һәм бу креслода утырган кеше нинди дә булса уңайсызлыклар сизми. Без какого-то дискомфорта для человека, который будет в нем сидеть. 3 gün boyuna Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Санкт-Петербургтан соңгырау актерлар труппасының гастрольләре һәм мастер-класслары узды. Ул Аулак театр мәйданчыгының Әлмәттә беренче булып соңгырауларны начар ишетүчеләрне берләштерүче проектны тормышка ашыруны дәвам итүче чираттагы чара булды. Калабыз халкын көлдерткән дә, уйландырган да артистларны без дә күреп кайттык. Наше знакомство – это роковое недоразумение. Состоялось только потому, что однажды я пожелала насолить своему недругу. И из кинотеатра проводила ее домой. Әлмәттә илебезнең мәдәни башкаласыннан килгән У театр ишарә телендә ничек әйтергә дип исемләнгән документаль спектаклен һәм танцплощадка әдәби композициясен күрсәтте. Соңгысы Александр Вампиловның хикәяләренә нигезләнгән. Алар ватан эстрадасының яраткан хитлары белән үрелеп барды. У театр труппасының нигезен яшь профессиональ артистлар, 30 елдан артык ишетү үзенчәлекләре булган актерлар әзерләүче Мәскәүнең Россия дәүләт махсуслаштырылган сәнгать академиясе югары уку йортын тәмамлаучылар тәшкил итә. Аларның спектакльләре тавыш тәрҗемәсе белән ишарәләр телендә бара. Бу аларны соңгыраулар һәм ишетүчеләр өчен дә аңлаешлы итә. Сүз уңаеннан бию мәйданчыгы спектакле 2023 елда иң яхшы костюмнар һәм иң яхшы театр коллективы номинацияләрендә Жест территориясе фестивале премияләре белән билгеләп үтелә. Вообще, я с детства очень мечтала быть актрисой. Мин бала чактан ук актриса булырга хыялландым. Телевизордан бик еш төрле фильмнар карадым. Һәм бу миңа ниндидер йогынты ясады. Нигә мин актриса булырга тиеш түгел? Шуңа күрә мин Мәскәүнең Россия дәүләт махсуслаштырылган сәнгать академиясенә укырга кирдем һәм өйрәнә башладым. Күптән түгел генә без укуыбызны тәмамладык һәм мин хәзер актриса. Ну вот недавно мы закончили обучение, и вот я теперь актриса. Сегодняшний спектакль мне очень понравился. Бүгенге спектакль миңа бик ошады. Никадәр бәхетле икәнемне аңлатырлык түгел. Бик шәп. Что у меня внутри? Очень здорово. Здорово. Танцплощадка әдәби композициясе барышында тамашачылар 70-нче еллар атмосферына кагыла алдылар. Киноконцерт залына керү урынында ук ул еллардагы көнкүреш әйберләре белән фотозоналар оештырылган иде.
Я впервые на таком мероприятии, на самом деле, и у меня впечатлений масса. На самом деле, то, что ребята... Мин мондай шарада беренче тапкыр чынлыкта минем дә тәэсирләрем күп. Артистлар шундый сәләтле, матур, харизматик, аларның нинди тирән мәгънәле хикәяләр сөйләгәннәре мине бик нык гаҗәпләндерде. Мондай музыка, стилистика тапшыру миңа бик ошады. Очень понравилось, поэтому безумно ждем их в гости еще. Когда я начинаю работать с новой группой будущих актеров в академии, я первые 2 года занимаюсь только вниманием. Гастрольләрнең 3нче көнендә Петербург труппасының соңрау актерлары барлык теләүче әлмәтләр өчен мастер-класслар үткәрде. Катнашучылар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар театр Казанында колакка каты булган актерларның ничек кайный алуын аңларга мөмкинлек бирә. У театр просто невероятные ребята, просто какие-то великолепные на самом деле. Они прям крутые профессионалы, которые... У театр гаҗәеп, барысы да искиткеч артистлар, көчле профессионаллар, хәтта кайбер ишетүче актерларны да уздыралар. Мин аларга начар ишетүче яки соңрау дип ташлама бирмим. Мин аларга актерга караган кебек карыйм. Ә бу актерлар шәп. Да. Я просто смотрю на них как на человека, как на актера. И актеры крутые. Развитие не останавливаясь, мы продолжаем развиваться. Аулак Әлмәтнең инклюзив театр мәйданчыгы. Анда Татарстан һәм Россия театр профессионаллары шәһәрлеләр белән бергә заманча театрны булдыралар һәм күрсәтәләр. Шул исәптән инвалидлар катнашындагы спектакльләр, яңа Россия пьесасы куелышы, заманча бию яшүсмерләр өчен театрда. Проект нефтчеләр ярдәме белән тормышка ашырыла. На самом деле, вот этот проект, как звучит жест, он предполагает... Ишәрә ничек яңгырый проекты ул төрле очрашуларны үз эченә ала. Бездә Илдар Аликбаев белән пластик мастер-класс узды. Андрей Драгунов белән соңраулар өчен хип-хоп буенча. Хәзер инде театр артистлары белән 3нче очрашу булды. Уже с артистами у театра. Мастер-класста катнашучылар арасында ишетүчеләр, начар ишетүчеләр һәм соңраулар бар. Алар киләчәктә Әлмәтнең Аулак театр мәйданчыгы спектакленең артистлары булачак. Первое предложение, каждое слово мы жестами разбирали. То есть что такое в театр? Значит, в театре. То есть мы разбирали каждый. Я начинала понимать. В значит внутри. Ике ел эшләү дәверендә Аулак театр җәмәгатьчелеге тарафыннан танылу ала. Спектакльләр Россия фестивальләренең лонглистларына эләгә. Ә проектның продюсеры һәм җитәкчесе Эльвира Галеева Россиянең креатив индустрияләренең 100 талантлы вәкиле исемлегенә керә. Гаризада җибәрмәгән идем ди Аулак җитәкчесе. Үзенең финалист статусы турында хәбәр алуына шатланып гаҗәпләнүен таный. Жюриның 1 ел дәвамында аның иҗатын игътибар белән күзәткәнен белгәч, ул үзенең тырышлыгы һәм таланты читтә калмаганын аңлап, яңа иҗат эшләренә дә илһамланган. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шимбә һәм якшәмбе калабызның юбилейный спорт сараенда Рубин һәм Нефтяник хоккей командалары очрашачак. Ә Петров кубогы Бөтен Россия хоккей лигасы ярымфинал сериясенең беренче уеннары ничек узганын, Төмәннең спорт сарае бузында лига тарихында беренче тапкыр финалда Рубин һәм Нефтяник хоккей командалары очрашулары нинди нәтиҗә белән тәмамланганын алдагы минутларда карагыз. Әле күптән түгел генә алдагы серияны тәмамлаган Нефтяник шунда ук уенга керде һәм матчны актив башлады. Рубинга исә моның өчен беркадәр вакыт кирәк булды. Кунакларның старт һөҗүмен хуҗалар җиңеп чыга. Ә 13нче минутта төмәнлеләр уенның исәбен ача. Икенче периодта командалар уен ритмын тулысынча тота. 20 минутлыкны күпчелектә башлаган Нефтяник ситуациядән бик тиз файдалана. Денис Комков 1-1 исәбен урнаштыра. И вот первая шайба, которую в этом матче забросили хоккеисты Нефтяника. Денис Комков, ее автор. 21 минута. Семен Терехов, Никита Евсеев в ассистентах. Алга таба командалар тагын бер тапкыр күпчелекне гамәлгә ашыра. Башта Рубин яңадан алга чыкса, аннан Әлмәтле Семен Терехов исәпне тигезли. Ә матч вакыты экваторында хуҗалар капкасы янында алканы Михаил Мокин бик яхшы төзәтә. Вот момент с победной шайбой. С победной шайбой от капитана гостей Михаила Мокина. На 31-й минуте она случилась. Тогда еще половина матча была впереди. Казалось, что игра довольно результативная. Ни одну шайбу мы еще сегодня увидим, но нет. Икенче период безнең команда артында ышанычлы кала. Һәм тагын 20 минуттан соң билгеле булганча, безнең капитанның алкасы җиңүгә ирештерә. 3-2 исәбе белән калабызның Нефтяник хоккей командасы ярымфиналда беренче җиңүне яулый.
Пока первый матч, команды друг другу протираются. Сегодня удача была на нашей стороне. Команда болельщиков с победой. Үшінші апрельдә Нефтяник һәм Рубин яңадан очрашты. Петров кубогының икенче ярымфинал уенын әлмәтлеләр актив һөҗүм итү гамәлләре белән башлый. Матчның 6-нчы минутында Нефтяник капитаны Михаил Мокин исәпне ача. Периодның икенче яртысы уеннан чыгарылу чираты булды. Башта ике яклы, аннары Дмитрий Котелевский 5 минут алды. Инде 5-4 уены вакытында хуҗалар алга чыкты. Шул ук вакытта янып бетмәгән штраф дәвам итте һәм икенче период башына күчте. Икенче 20 минутлык хуҗаларның тагын бер алкасыннан 3-1 исәбеннән башланды. Аннары матч штраф белән Нефтяник сакчысы Николай Глухов җәзалана. Нәтиҗә буларак безнең командага тагын 5 минут дүртәүләп оборона тотарга туры килә. Ахырда Дмитрий Котелевский боз хуҗаларына алка кертә һәм тәнәфескә Нефтяник исәптә минималь артта калу белән китә. Өченче уен кисемтәсендә Рубин булдыра алганча уенны үз капкасыннан читкә этәрә. Матчта 4-2 һәм сериядә 1-1 исәбе белән уен Әлмәткә күчә. Исегезгә төшерәбез, серия 4 җиңүгә кадәр дәвам итә. Подвела, прежде всего, дисциплина. Полтора периода сыграли в меньшинстве. Наелись сами. В конце даже можно было отыграться, но уже силенок где-то не хватило. Тем интереснее становится серия. Переезжаем в Альметьевск, делаем правильные выводы, готовимся к игре. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.